Августтан алып шушы көнгә кадәр район хастаханәсенә өлкәннәр өчен 2810 доза Совигрип һәм Ультрикс Квадри, балалар өчен 2870 доза шул исемдәге вакциналар кайткан. Олы кешеләр үз сәламәтлекләренә битараф түгел. Ел сайын прививка ясатучыларда быел беренче тапкыр бу процедураны узучылар да бар. Инде кешегә өндәве бер үзеңне күрнәк белән күрсәтмәйче булмый, шуңа күрә безнең дә шулай дип уйладык та, бүген менә килеп гриппка каршы вакцина ясадык. Гел төрле кеше, күп кешеләр белән аралашырга туры, төрле чараларда катнашабыз. Гриппның инде организмда грипп белән чирләсәң, йөрәккә авырлык бирә диләр инде башка органнарга. Шуңа күрә вакцинация ясасаң, ул бөтен йоңытсада алар кимрәк була. Прививка ясатыр алдыннан махсус тикшерүне узу кирәк түгел. Бердән-бер ярамый торган сәбәп булып, прививка составындагы препаратка авыр аллергия реакциясе булырга мөмкин. Хроник авырулар көчәйгән вакытта вакцина ясатуны берникадәр вакытка кичектереп торырга була. Ләкин бу вакцина ясатмаска дигән сүз түгел. Ожидается у нас все-таки сезонный подъем заболеваемости, простудными заболеваниями, в том числе вирусом гриппа. Вирус гриппа является одним из самых опасных инфекционных заболеваний среди всех острых респираторных вирусных инфекций. Вакцина, кстати, отечественная, показала себя очень достойно в плане эффективности и своей безопасности. То есть всем рекомендую, все население и жителей нашего замечательного района я призываю к вакцинации. Район поликлиникасында бу төр хезмәт көн сайын бушлай күрсәтелә. Шулай ук ясатырга теләк белдергән 30 кешедән дә ким булмаган оешмаларга барып ясату да каралган. Көннәр салкынайтып, сулыш юлы авырулары көчәйгәнче, алдан хәстәрен күреп куйсак яхшы булыр иде. Найля Салахова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе.